Чолы телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек төп темалар хакында. Иqtisadi кризис, транспорт, торак коммуналь өлкә. Каралган сораулар шактый. Бүген Чаллыда Татарстан президенты катнашында шәһәр советының йомгаклау утырышы үтте. Россия хөкүмәте социаль мөһим булган продуктларга бәяләрне күтәрмәскә әзер. Чаллыда ит һәм сөт бәяләренең артуы урынлымы, Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Соңгы ремонт эшләре 10 ел элек башкарылган. Акчалар кая китә? Койнар элемтәгә борчылы шәһәрдәшләр шылтыратты. Нинди театрга, кайсы күргәзмәгә барырга? Яллар кояшлы көннәр генә түгел, кызыклы һәм мавыктыргыч чаралар да вәгъдә итә. Рөстәм Миңнеханов өчен бүгенге иртә Чаллыда башланды. Сәгать 8-дә Татарстан президенты Кама индустрия паркы эшчәнлеге белән танышты. Билгеле булганча, соңгы ярты елда машина төзелеше тармагында җитештерү кими. Президент бу шартларда предприятиеләрнең яшәеше турында сорашты. Цехларда булды. Соңнан предприятие җитәкчеләре катнашында киңәшмә үткәрде. Шәһәрдәшләрнең борчылган сорауларга җавап бирде. Президент проблемаларның кайберләрен хәтта дәүләт дәрәҗәсендә хәл итү кирәклеген әйтте. Может быть, как-то под эгидой... Татарстан хөкүмәте ярдәме белән бәлки шимал эшкәртү өчен махсус фонд булдыру мөмкин булыр. Безгә бик авыр. Части обеспечения сырьем. Шимал белән тәэмин ителешкә килгәндә сез заявканы формалаштырыгыз. Без моны хәл итә алабыз. Әмма банклар белән эш катлаулырак, авыллар өчен субсидия мәсьәләсен хәл итә алдык. Кече һәм урта бизнес өчен дә тырышырга кирәк. Ничек кенә булмасын, без сезне ишеттек. Сезгә җиңел түгеллеген аңлыйбыз. Предприятиеләрнең ябылуы беркемгә дә файда түгел. Сорауларны хәл итүдә ярдәм итәргә тырышырбыз. Идарә итү компанияләрендә туган тумачалыкны бетерергә, йорт яннарындагы законсыз төзелешкә нукта куярга. Чаллыда Татарстан президенты катнашында шәһәр советының йомгаклау утырышы үтте. Анда узган елда ирешелгәннәргә нәтиҗә ясап кына калмадылар, шәһәр өчен актуаль проблемалар да күтәрелде. Утырышта хәбәрчебез Ләйсән Ханова булып кайтты. Кризис шартларында яшәргә өйрәнәбез. Бүген шәһәр советы утырышында әлеге фикер кызыл җеп булып сузылды. Чаллыдагы яшәешкә КАМАЗның ничек эшләве турыдан-туры тәэсир итә. Бүген исә җитештерү кими. Моңа кадәр көненә 150-200 йөк машинасы сатылса, хәзер бусан 20-30га кадәр төште. Коллективны саклап калу максатыннан 20 мең кеше җәмәгать эшләренә җәлеп ителде. Хәзер бусанны тагын да арттыру турында сүз бара. Я думаю, что, по крайней мере, в марте решение, наверное, точно будет принято. Март айында бу сорау хәл ителер дип уйлыйм. Федераль бюджеттан акча бүленергә тиеш. Без җәмәгать эшләренә күбрәк кешене тарта алачакбыз. Бу һич югы ярты ел дәвамында кирәк. Россия сәүдә базарында бик нык сүлпәнә үсеп күзәтелә. Башкарма комитет җитәкчесе дә үз чыгышында ирешелгәннәрдән бигрәк хәл итәсе бурычларга басым ясады. Кризис шартларында җирле җитештерүчеләргә ярдәм беренче планга чыга. Моннан тыш торак коммуналь хуҗалык, транспорт тармакларын тәртипкә китерү, кече һәм урта эшмәкәрлекне үстерү сорала. Яр буе һәм Сидоровка парклары, энтузиастлар бульварында фонтаннар төзекләндереләчәк. Шул ук вакытта узган ел мэриядә булган коррупция белән бәйле фактларны да искә төшерделәр. Алар бүтән кабатланмасын өчен ныклы контроль кирәк. Необходимо завершить полную инвентаризацию земельных участков и имущества. Жер участоклары һәм милек исәптә булырга тиеш. Аларны максатчан куллануны даими тикшереп торачакбыз. Җирле үзидарә эшчәнлеге һәркем өчен аңлаешлы булырга тиеш. Шул ук вакытта торак коммуналь тармакта туган тумачалыкны бетерү кирәк. Утырышта депутатлар шәһәрдәшләрне борчыган сорауларына президентка да җиткерде. Без культуры у города нет будущего. Мәдәниятсез яшәп булмый, югары технологияле эш урыннары гына барысында хәл итә алмый. Без социаль инфраструктура турында да онытырга тиеш түгелбез. Чаллы халык саны буенча өлкә шәһәрләре исәбендә. Кала чын театр бинасына лаеклы. Коммуналь хуҗалыктагы югары тарифлар, ныкталы төзелеш, җәмәгать транспортында тәртип булмау, фонд компаниясе тарафыннан алданган өлешләр. Шәһәр советы депутаты Татьяна Гурьева проблемаларны санап чыгудан тыш, аларны хәл итү буенча тәкъдимнәрен дә җиткерде. Депутат президенттан муниципаль идарә итү компаниялары төзүгә теләктәшлек күрсәтүне сорый. Я прошу президента республики. Мин сездән шәһәрдәшләргә бу мәсьәләне хәл итүдә ярдәм итүегезне сорыйм. Идарә итү компаниялары милкә муниципаль оешмага бушлай бирелергә тиеш, чөнки халык акчасына булдырылган мөлкәт турында сүз бара. Президент исә шәхси идарә итү компанияларына каршы түгел, әмма алар яхшы эшләргә һәм әшнәлекне бетергә тиеш. Ул шулай ук Чаллыдагы ныкталы төзелешне тәнкыйтьләде. Рөстәм Миңнеханов фикеренчә, шәһәр һәр яклап уйлап салынган. Аны бозарга беркемнең дә хакы юк. Есть же проект городской.
Он спланирован, он рассчитан. Шәһәр проекты бар, ул планлаштырылган, шуңа күрә барысы да документлар нигезендә булырга тиеш. Нинди дә булса карарлар кабул итәсез икән, җәмәгатьчелек белсен. Бу бер кеше карары гына булып калмасын. Рөстәм Миңнеханов шәһәр һәм республика үсешенә кагылышлы мәсьәләләр турында чыгыш ясаганнан соң 5 шәһәрдәшебезгә дәүләт бүләкләре тапшырды. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Бүген Чаллыда Бөек җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан беренче юбилей медальләрен тапшырдылар. Бөек Ватан сугышында катнашкан барлыгы 10 шәһәрдәшебез президент кулыннан дәүләт бүләкләре алды. Яшь буын сугыш елларын чагылдырган җырлар башкарды. Чаллыдан барлыгы 14 меңнән артык кеше фронтка киткән, аның 5 меңнән артыгы яу кырларында ятып калган. Бүгенге көндә фронтовикларның 200дән артыгы исән-сау. Аларга һәм тыл ветераннарына президент үзенең рәхмәт сүзләрен ирештерде. Хөрмәтле ветераннар, сезгә барыбызга да исәнлек, саулык, үзебезнең рәхмәтебезне белдерәбез һәм сезнең батырлыгыгызга без белән горурланабыз. Һәм киләчәктә дә шулай күрешергә насыйп булсын, сезгә иң кирәге исәнлек. Россия хөкүмәте социаль мөһим продуктларга бәяләр артуны туктатачак. Илнең сәүдә һәм сәнәгать министры шулай дип хәбәр итте. Кайбер сәүдә үзәкләре җитәкчеләре белән инде сөйләшүләр дә алып барыла. Шулай да шәһәр кибетләре киштәләрендә көндә кулланыла торган ипи һәм сөт бәяләре арзанайды дип әйтеп булмый әле. Чаллылар социаль мөһим продуктларның бәяләре тагы да күтәрелмәвенә өметләнә аламы? Хәбәрчебез белеште. 240 сум торучы сыер итен хәзер ярминкәләрдә генә очратырга мөмкин. Соңгы вакытта итнең бәясе уртача 30 сумга күтәрелде. Шулай да сыер итен җитештерүче хуҗалыклар бәяләрне арттырмады. Фермерлар якын арада да продукцияны шул бәядән тапшырырга ниятли. Ит комбинатына тапшырыла торган итне тере авырлыкка карап кабул итәләр. Әгәр үлчәп чыгарсаң, килограммы 180-200 сум тора. Шуннан соң сыер итен сәүдә нукталарына озаталар. Россия сәнәгать һәм сәүдә министры социаль мөһим булган продуктларга бәяләрне бүтән күтәрмәскә әзер икәнлекне белдерде. Илдә бу исемлеккә 24 товар керә. Алар арасында сөт, ит, йомырка, май һәм башкалар. Прокуратура хезмәткәрләре атна саен бәяләр буенча мониторинг үткәрә. Продуктларның арттырып сату бәясе бер ай дәвамында 30%-тан да артмаска тиеш. Әлегә социаль мөһим продуктларның бәясе бу чикне узмаган. Шулай да кибетләрдә башка продуктларга бәяләрне кирәгеннән күпкә арттыру очраклары күзәтелде. По факту завышение цен. Балалар ризыгына бәяләрне нормадан тыш күтәргән өчен шәхси эшмәкәр һәм Чаллының эре супермаркетына карата административ эш ачылды. Эре сәүдә үзәкләренә бәяләр урнаштыру буенча законны бозмасыннар дип тагы бер тапкыр искәрттек. Россия Федерациясының һәр субъекты бәяләрне максималь рәвештә ничә процентка арттырырга мөмкинлеген үзе билгели. Ул төбәктәге закон нигезендә башкарыла. Әмма Татарстанда мондый закон әлегә юк. Документ тиздән әзерләнергә тиеш. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Казан егетләре концертына 2 билет тоткан шәһәрдәшебез исеме билгеле. Ул Гөлия Кәримова. Билетларны тапшыру өчен аны без редакциябездә көтеп калабыз. Исегезгә төшерәм, концерт 5 мартта Сара Садыкова исемендәге концертлар залында булачак. Кичә яңалыклар чыгарылышында Казан егетләре тамашасына 2 билет уйнаттык. Аларны оту өчен Рөстәм Әхмәтҗанов коллекциясендәге иң кечкенә самавыр нинди исем белән отала соравына дөрес җавап бирергә кирәк иде. Дөрес җавап эгоист. Җиңүче гадәттәге рандомайзер программасы, ягъни очраклы төстә соннарны сойлап алу юлы белән билгеләнде. Әлеге төркемнең концертына бүген дә 2 билет уйнатабыз. Аларны тасыгыз килә икән, яңалыклар чыгарылышын игътибар белән карагыз һәм түбәндәге сорауга җавап бирегез. Тәнкыйтьчеләр Татар драма театрының нинди спектакльләренә бәя бирәчәк? Җаваплар Чаллы ТВ телевизия компаниясының ВКонтакте төркемендә иртәнге сәгать 8-гә кадәр кабул ителәчәк. 4-13 йорты төзекләндерү көтә. Редакциянең Кайнар элемтә телефонына бу йортның 2-нче подъездында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Ремонт өчен ай саен акча түлибез, тик файдасыз дип зарлана алар. Соңгы тапкыр биредә төзекләндерү эшләре 10 ел элек башкарылды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Не крашено вообще у нас, 8 лет не крашено. Все не крашено. Вот видите, все бухается. Пенсионер Валентина Чернышова бу йортта инде озак еллар яши. Соңгы тапкыр 8 ел элек ремонт үткәрелгән иде ди. Анда да сыйфатлы булмаган. Буялган стеналар һәм панельләр арасындагы урыннар тиз арада элекке хәленә кайткан. У нас абсолютно ничего не делают.
Бездә берни дә эшләмиләр, керү ишегенең нинди хәлдә булуын күрдегезме? Төкләндерсәләр дә сыйфатлы булмый. Подъездда нибары җылылык торбаларын алыштырганнар, түбәдә су агу урынын төзекләндергәннәр. Шәһәрдәш зарларын идарә итү компаниясына бер генә тапкыр җиткермәгән инде. Тик белгечләр проблеманы хәл итүне гел кичектереп килә. Сәбәбе фатирга түләүләр өчен әҗәтләрнең зур булуы. Задолженность по дому составляет 1 164 000 рублей. Бу йорт буенча 1 февральгә бурычлар 1 миллион сумнан да артып китә. Бу торак фондына сыйфатлы хезмәт күрсәтүгә тәэсир итми калмый әлбәттә. Шәһәрдәшләр коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләсә, эшләр дә тиз һәм сыйфатлырак башкарылыр иде. Коммуналчылар буел йортта буяу эшләре башкарырга уйлый. Ә инде панельләр арасындагы урыннарны ремонтлауга килгәндә, йортта яшәүчеләр бу хакта идарә итү компаниясына язма рәвештә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, Максим Орлов, Яңалыклар. Алда безне кояшлы көннәр генә түгел, мәдәни чараларга бай кызыклы ялларда көтә. Театр, картиналар галереясы өлкәннәр һәм нәниләр өчен кызыклы һәм мавыктыргыч чаралар әзерли. Барысы турында тулырак алдагы сюжетта. Шоллы татар драма театры ялларда тамашачылар игътибарын гына түгел, тәнкыйтьчеләрнекен дә җәлеп итәчәк. Бирегә Татарстан Мәдәният министрлыгының махсус комиссиясе килә. Тәнкыйтьчеләр Аяз Гыйләҗевнең 3 аршын җир һәм Карла Гальдониның 2 хуҗаның хезмәтчесе спектакльләренә бәя бирәчәк. Алга таба ничек эшләүне һәм шулай ук нинди драматургларга туктауны күзаллап, артистларның уйнавына бәя биреп, режиссерның ничек эшләвенә бәя биреп, менә шушы әйберләргә йомгаклар ясап, нәтиҗә ясап, безгә үзләренең киңәшләрен бирәләр. Без аларны инде ел саен көтеп алабыз. Балалар өчен онытылмаслык ялны Курчаклар театры әзерли. Биредә Оскар һәм Розовая дама тамашасының премьерасы көтелә. Аның төп герое яман шиш белән авыручы кечкенә малай. Аның соңгы көннәренә тәрбияче апасы ямисти. Ул малай өчен үзенчәлекле уен уйлап таба. Аның кагыйдәләре буенча һәр көн 10 елга тиң. Шулай итеп, авыру малай егеткә әйләнә, гашык була, өйләнә һәм картая. Спектакльдә бик җитди һәм катлаулы проблемалар күтәрелә. Шуңа күрә тамашаны гаилә белән карау яхшырак булачак. Не хочу, чтобы тебя оперировали. Картиналар галереясендә яңа күргәзмә. Зур залда ел рәссаме бәйгесендә катнашучыларның иҗады урын алды. Биредә 100дән артык картина, төрле стильдә һәм төрле ысул белән башкарылган. Бу күргәзмәдә профессиональ рәссамнар гына түгел, хәвәскәр рәссамнар да катнаша. Бу шәһәрдә безнең шәһәребездә яшәүче рәссамнар рәсем сәнгате белән шөгыльләнергә яраталар. Шушы ел нәтиҗәсе күргәзмәсендә алар катнашырга бик теләп киләләр. Күргәзмә инде 13 ел рәттән оештырыла. Бу елы ул 7 мартка кадәр дәвам итәчәк. Айгөл Юнысова, Ксения Антонова, Максим Орлов, Яңалыклар. Яңалыклардан соң Алтын мирас тапшыру эфирга чыга, бик мавыктыргыч булачак. Безнең белән бергә калыгыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, ялларыгыз күңелле үтсен.